Татарстанда Батыр исемле яңа батальонга сугышчылар җыя башладылар. Республика батырларын җыю узган атнада башланган иде. Җыю инде 1 июльдә төгәлләнәчәк. Основными задачами стрелкового батальона «Батыр» это поддержка военной полиции, охрана и удержание освобожденных территорий. Татарстанның Алга һәм Тимер ике легендар батальоннары кебек үк Батыр да нигездә татарстанлылардан формалашачак. Әмма аңа республикага килеп хәрби хезмәткә килешү төзегән илнең башка регионнарында яшәүчеләр дә керә алачак. Одним из основных критериев отбора это первое возрастные ограничения, это граждане до 50 лет. Это первое. Также отсутствие судимости и социально опасных заболеваний, такие как ВИЧ, СПИД, гепатит. Килешү төзүчеләргә түләү миллион сумга кадәр җитәчәк. Хәрби операциягә китәр алдыннан бар китүчеләр дә кием һәм башка кирәк-яраклар, йокы капчыгы, келәм һәм аптечка белән тәэмин ителәчәк. Бу атнада батырларның беренче төркеме Самар өлкәсенә хәрби әзерлек узарга китәчәк. Андалар атарга да беренче медицина ярдәме күрсәтергә дә өйрәнәчәк. Хәрбиләр хезмәтне Донецк һәм Луганск өлкәләре территорияларында узачак. Татарстан батальонга шеф ярдәме күрсәтәчәк. Фәридә Гаинтинова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе.